Көптен түгел мен Қазақстанда іш сәфәрі белән булдым. Иң төп максат әлбәттә Мурат Әуезовның 80 яшьлек юбилей тантаналары иде. Фәнни-гамәли конференция. Ул Қазақстан дәүләт университетында узды. Аның китапханәсе бик иркен китапхана залында. Анда бик күп төрки илләрдән килгән галимнәр, әдәбият белгечләре катнашты. Әлбәттә, Казах элитасы шунда иде. Язучылар берлеге җитәкчеләре, академия җитәкчеләре. Төркиядә, мәсәлән, Султан Раев бар иде. Ул Кыргызстанның халык язучысы, Түрксой оешмасының җитәкчесе хәзер. Һәм башка бик күренекле эшлеклеләр, җәмәгать эшлеклеләре, галимнәр. Мурат Әуезов ул үзе дә аны культур триггер дип тә язалар инде. Ләкин ул гына аның фәнни кылачын, иҗтимагый кылачын аңлатып бетерә алмыйдыр. Ул галим дә, дипломат та, заманында Кытайда Казакстанның илчесе булып торды. Без аның белән 1898 елда Хельсинкида Бөтен дөнья пен клубының нәүбәттәге бер конференциясендә танышкан идек. Аннан соң менә быел Казанга да килде. Аның әтисе бит инде мәгълүм ки Казак әдәбиятының гына түгел, бөтен Төркия әдәбиятының классигы, бик язучы Мөхтар Әуезов. Әнисе татар кызы Фатыйма Габитова. Һәм монда сөйләшеп утырганда да хәтерлим мин аның Хельсинкида да ул аны бик әнисен сагынып искә алган иде. Дастарханда, мәҗлестә әйтте ул: Тукай шигырен укыгыз әле. Әни яшь чагында, мин яшь чагында, мин сабый чакта гел Тукай шигырьләрен яттан сөйләде дип. Һәм булай бирелеп Тукай шигырьләрен ләззәтләнеп, рәхәтләнеп тыңлаган кешене минем сыңгарада күргәнем дә юк. Ул чыннан да Тукай иҗатына, татар әдәбиятына гашыйк кеше, белә безнең татар әдәбиятының яңалыкларын да, инде иске әдәбият, элекке әдәбият турында әйткән дә юк. Мин анда чыгыш ясадым. Ул менә бу Алматыда үткән шушы фәнни-гамәли конференциядә бик хуплап каршы алдылар. Мин башта урыс телендә сөйләргә җыенган идем, бераз урыс телендә дә әйттем. Аннан соң алар анда теге тавышлар, әйдә татар телендә сөйлә дип. Һәм аңлашыла. Мин казак китапларын укыганым юк иде, анда баргач мен казак китапларын укый башладым. Ул чыннан да менә 90%-тан артыгы аңлашыла икән, текстның рәхәтләнеп укыйсың. Борынгы безнең үзебезнең Тукай телен белсәң, гомумән төрки телләрне аңлыйсың, төрки әдәбиятны укый аласың. Казак теле әлбәттә ул безгә иң якын телләрнең берсе, Кыпчак төркеменә керә бит инде. Шуңа күрә монда әллә нинди кыенлык булмады. Без язучылар белән аралашканда да һәрберебез үзенең шивәсендә сөйләдек, һәрберебез үзенең телендә һәм тәрҗемәсез, тылмачсыз аңлаштык. Язучылар дигәннән мин әлбәттә Казакстан язучылар берлегендә дә булдым. Совет заманынан калган бик зур бина. Анда язучылар берлегеннән башка тагын шул язучылар берлегенең редакцияләрдә урнашкан Казак әдәбияты газетасы, Йолдыз журналы һәм рус телендә чыга торган Простор журналы редакцияләре. Анда да булдым мин, күрсәтеп бирделәр. Гомумән бөтен бинаны күрсәтеп бирделәр. Кергәч үк мине гаҗәпләндергән әйбер булды. Бер якта сугышта һәлак булган казак язучыларының исемлеге. Анда хәтерем ялгышмаса 20-дән артык кеше иде. Һәм Сталин репрессияләрендә һәлак булган казак язучылары. Анда инде 70-тән артык кеше иде. Һәм айырма бар, бу һәлак булучылар яшь казак язучылары булган. Репрессияләнгән язучылар инде казак әдәбиятының умыртка сөяге, атаклы, билгеле һәм ул заман өчен өлкән яшьтәге язучылар күбрәк. Яшьләр дә бар әлбәттә. Ул шундый теге менә бер-берсенә карап торалар, ул исемнәр һәм шундый бер ниндер тетрәндергеч бер хис уяна. Минемчә аны безнең язучылар бинасында да эшләргә кирәктер. Безнең сугышта һәлак булганнарның таш тактасы бар иде. Менә репрессияләнгән язучыларның исемлеге без белгәнбез. Бу киләчәк эш әлбәттә. Аларны безгә онытмаска кирәк. Чөнки бездә дә
алар бик көп булган һәм татар әдәбиятына бик зур хилафлык килгән 30-нчы елларда бигрәк тә. Язучылар берлегендә рәисләрнең Мәрәкә Монголиядә иде командировкада, аның беренче урынбасары Нурҗан Кантай кабул итте һәм Казак әдәбияты газетасының Йылдыз журналларының баш мөхәррирләре бар иде. Без аны әлбәттә киләчәктә үзара хезмәттәшлек турында сөйләштек. Инде тәрҗемәче алынды, минем элекке бик күптәннән таныш Саят Камшагир дигән шагыйрь һәм язучы. Ул алынды безнең менә шушы кыска 21-нче гасырда иҗат ителгән кыска татар хикәяләре антологиясен ул бит инде мәгълүм булганча Төркиядә дә чыкты, Мәскәүдә дә, Азәрбайҗанда да. Менә хәзер Алла бирсә казак телендә дөнья күрәчәк. Һәм без әлбәттә үз чиратыбызда Кунагашы Кара Каршы дигән мәкаләгә туры калып, аларның да шул кыска хикәяләр антологиясен нәшер итәргә җыенабыз. Аннан соң инде менә журналлар белән, Йылдыз журналы белән Казан утлары арасында хезмәттәшлек турында сөйләштек. Номерлар алмашу, мәсәлән, бер номерны без казак әдәбиятына багышласак, Казан утларының, алар Йылдыз журналында журналының бер санын татар әдәбиятына багышларга риза булдылар, килештек. Шулай айрым авторларның әсәрләрендә казак газета журналларында айрым җыентыклар итеп чыгару мөмкинлеге бар булуы ачыкланды. Һәм әлбәттә без дә аларның бигрәк тә хәзерге заман әдәби әсәрләрен татар теленә тәрҗемә итәргә җыенабыз. Чөнки казак әдәбияты, хәзерге казак әдәбияты бик бай, прозасының Төрки дөньяда танылган, анда бик атаклы прозаиклар бар. Инде элекке заманнарга күчсәк, менә Абай юлы мәсәлән, шул ук Мөхтар Әүезовның үз заманында казак теленнән турыдан-туры татар теленә аударылган Сәрвәр Әдхәмова тарафыннан. Аларны аннан соң тәрҗемә итте, беренче китап нәшр итте заманында Лирон Хәмидуллин. Һәм казак татар бәйләнешләре турында Тәүфик Әйди мәрхүм бик күп мәкаләләр, бик күп хезмәтләр язды. Шулай ук бу дуслыкка Рәдиф Гаташның менә хәзер бик элеше зур. Ул Мәгҗәнне тәрҗемә итте, аның китабын чыгаруда зур роль уйнады. Анда башка тәрҗемәчеләр дә бар иде әлбәттә. Мәгҗән Җомабаев ул үзе бер феномен, ул шулай ук казак әдәбиятының гына түгел, бөтен Төрки әдәбиятының бөек шагыйре, репрессияләнгән. Әле аны менә шушы үзгәртеп кыру елларыннан соң гына дөньяга чыгара башладылар. Үз заманында Галия, Уфадагы Галия мәдрәсәсендә укыган, аның укытучысы Галимҗан Ибраһимов булган. Һәм аның беренче китабы да ниде Казанда чыга. Аны менә атып үтерәләр, Алаш Урдачы дип, аларның бик күп язучыларын, сәяси эшлеклеләрне кырганнар инде, янәсе алар айрым дәүләт төзергә җыена. Һәм башка гаепләүләр белән инде ул вакытта гаепләүләр стандарт, анда Троцкий, Зиновьевчлар фәлән дигән. Шуларны да дөньяга чыгаргач, бигрәктән шу үзгәртеп куру елларыннан соң ул казак әдәбияты яңа яклары белән ачылып, балкып китте. Алар моңарчы чыгарымчы яткан булганнар. Хәтта реабилитацияләнгән язучыларны. Мәгҗән Җомабаев ул үзе 50-нче еллар ахырында, 60-нчы еллар башында язмасам, реабилитацияләнә инде. Ләкин әсәрләрен чыгармыйлар шуңа карамастан. Күрәсең, аның теге әхли каләм арасында, каләмдәшләре арасында да дошманнары булган. Шулар дөньяга чыгарга гел киртә куеп торганнар инде. Аларның исемнәре билгеле, монда мин әйтәсем килми. Безнең әсәрләрдә казак телендә Тукайны һәм Җәлилне мин әйтеп тормыйм инде. Шактый Совет вакытында даими чыгып барган казак теленә аударылып, үзләре әйтмешләр инде алар тәрҗемә итүне аудару диләр. Хәтта безгә караганда алар күбрәк чыгарганнар татар язучыларның әсәрләрен. Менә Мөхтар Әүезовның йорт музее бар, аңа бер теге зур йорт биргән булганнар үзе исән вакытта, ул бит инде бик күп титулларга ия, Ленин премиясе лауреатлары, академик. Менә анда аның китапханәсе сакланган, шул килеш. Анда бик күп татар китаплары бар. Ул инде Галимҗан Ибраһимовның Казак кызы романнары турында әйтеп тормыйм. Анда хәтта Гатиб Госманның да китабын мин күрдем.
Biz indi üzübüzde anıtып бара торган язучыларның китаплары аңа имза белән алар тапшырганнар автограф белән. Һәм ул анда мин китапны алып актарып та карадым, үзенең ниләрендә тамгаларын да куеп барган, игътибар белән куйган. Шуңа күрә менә ул Мурат Авез дигәндә менә мин аның белән интервью алып кайттым, аны Ринат Абдулхаликов дигән безнең милләттәшебез. Ул интервью әңгәмәне эшләгән. Казанский альманахта ул дөнья күрәчәк, Алла белсә, кереш сүзе белән. Аның әнисе бик казак иҗтимагый тормышында, әдәби тормышында бик зур роль уйнаган хатын. Ул Оренбург сәүдәгәренең кызы була, Фатыйма Габитова. Минемчә, аның теге шәҗәрәсе бик тишерелеп бетмәгән. Монда бит Габитовлар дигән Казан байлары да була. Шул нәселдән булуы мөмкин. Язмыш тәгәрмәсенең инде тәгәрәвенә сәбәп булган икән дә монда язмышның шаяруы дип әйтим мин. Явыз шаяруы дип әйтергә кирәк. Ул эш бик казакның хатыны була. Башта менә Белал Султиев, аннан соң Ильяс Жансугуров, алар бик казак язучылары, әдәбият белгечләре. Һәм аннан соң менә Мухтар Авезовның. Һәм һәрберсеннән балалары тегеләр репрессияләнеп барган. Һәрберсеннән аның балалары хәзерге казак, аларның кайберләре мәрхүм инде, казак иҗтимагый тормышында зур роль уйнаган шәхесләр. Аларны шулай дип тәрбияләгән. Менә аның турында китап бар, Фатыйма дигән. Ул менә Лирон абый аның кайбер бүлекләрен татар теленә тәрҗемә итте. Алар дөнья күрәчәк минемчә. Аннан соң мин элек үк таныш идем инде Казакстан язучылар берлеге рәисе, аларның күренекле шагыйрьләре. Алукбек Издәүләт. Аның китабын алып кайттым, менә ул бүләк итеп бирде инде, Әбелхаят дип атала. Анда истәлекләр, шул ук Мәгҗән Җомабай турында. Аның хатыны шулай ук татар кызы була, Зөләйха. Анысы Мәгҗән Җомабайның бит әле мәхәббәте Гөлсем Камалова. Гөлсем дигән роман язды, Роза Туфетова, шулай ук менә Төркиядә чыкты, Франциядә. Һәм мин аны да казак теленә тәрҗемә итү өчен тапшырып калдырдым. Аны тәрҗемә итәчәкләр казак теленә. Чөнки Гөлсемгә багышланган шигырьләре Мәгҗән Җомабайның ул дөнья лирикасына, дөньяның мәхәббәт, иң югары мәхәббәт лирикасының үрнәкләре дип уйлыйм мин. Казак телендә чыкмаса, ул бик сәер булыр иде. Алар аны тәрҗемә итәләр хәзер. Бер яшь язучы аны тәрҗемә итә. Ансын аның Астанада яшибез, телефоннан гына сөйләштек. Һәм мин язучылар берлеге җитәкчеләреннән дә аңа үземнең үтенечемне җиткердем. Һәм моны менә шулай ук мин нигә дип кайттым, Лирон абый Хәмидуллинга да, Радив Гатошка да бу китапны Лирон абый шулай ук кызыклы бүлекләрен бу китаптан шулай ук безнең матбугатта аударып тәрҗемә итеп дип инде чыгарачак, Алла бирсә. Безнең элемтәләр бик нык булган. Сайыд вакытында менә ул аннан соң инде эзелеп тора бераз, шушы нидән соң үзгәртеп карау елларында. Һәм хәзер менә без Иманым Камил без яңадан ул элемтәне урнаштырдык. Һәм ул безнең хезмәттәшлек нәтиҗәле булыр дип өметләнәм.